Ел сайын Рамазанның бірінші күнінде Туған ауылым милли туристик комплексында ифтар мәжлісі уза. Бірінші ифтардан Мөршидә Җихан репортажы. Ифтар гадәттә төрле конфессия оешмалары вәкилләре, чит илләрнең Татарстандагы баш консуллары, җирле хакимият, бизнес, мәдәният һәм журналистлар катнашында уза. Быел да оештыручы Радик Абдрахманов традициягә тугры калган. Ел сан көтәбез. Без бу айда инде бик күп матур эшләрне эшлибез инде. Бу без хәзер инде әле республиканский ифтарны, аннан фэшн ифтар бездә булачак. Рамазан ае мубарак булсын. Ида дахал Рамазан ае кергәндә Мөфти билгеләп үтүенчә, Казанда барлыгы 81 мәчет бар. Елдан-ел тәравих намазына йөрүчеләр арта. бигрәк татар хафизларыбыз безне әлбәттә бу сөендерә бу хәбәр. Һәм әлбәттә мәгълүм булганча, ураза тотучылар намаз кылучыларга караганда күбрәк. Гел шулай булды. Чөнки бу айда Расул сәлләтив шаятин хадисләрдә әйтелә бит, хадис шайтаннар шылбырга бәйләнә, шуңа күрә шайтаннар мишат итми, рәхәтләнеп уразаларыбызны без тота алабыз. Һәм дә саваплар артырылып бирелә. Авыз ачу мәҗлесе изге айда изге гамәлләр кылуның бер чагылышы. Күпләр өчен сынау, беренче чиратта менә үзең җиңәргә кирәк бит әле. Инде тәүбә итүдә кирәк һичшиксез үзеңне шул юлда күрергә теләп. Һәм икенчеләр караганда әле физик яки башка яктан да ничектер үзең җиңеп шушы тыйбулага буйсына белергә өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә иң беренче чиратта сабырлык телим һәм мөмкин кадәр күбрәк чистарырга, мөмкин кадәр күбрәк игелек эшләп калырга, күбрәк мәрхәмәтле булып калырга тырышсыннар. Ифтар барлык халыкны берләштерә. Без биредә барыбыз да бер тигез ди Зөлфия Авзалова. Bütün Müslüman халкына бәрәкәтле, изге Рамазан айыбыз матур итеп үтсен. Шуны Аллаһ Тәгаләдән телибез. Туган авылым милли туристик комплексында ой буе диярлек шул исәптән балалар өчен дә аерым ифтар оештырырга ниятлиләр. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.